Bütün yaşlarga şuşunda kiyilip, bütün işine şuşundan bizge de kiyilip, klublarda, tiyatrlarını, konsertlerini görügen nasip edildi. Bizden ele bu klublar ilgisi yaşayışımız kiyilip gitti. Ülkenler bir-birsin bölüp medeniyet yurtta tizile başlagan yıllarını iska tişire, süyünüşleri yüzlerine çıkkan. Şatlanmaslık da tügeşul, yana medeniyet uşağı avul kürkü bulup tire yünge yem üstöp tıra. Medeniyet yurtta bulgaç üzekке kadar asfalt yolda tüşelgen. Tire yağına yaş narat üsüntelerde oturtup çıkkanlar. Hazır avulda barlık medeni çaralarını iski mektep binasında tügel, 200 orunga iseplengen tamaşa zalında ütkər bulaşak. Biz bu kende baytaktan beri kettiğinde küptenden kettik. 91. yılında tutungan bu kulüp salınırga. Bu yıl ilgili bitti. Şu kulüp açılgaçtan kulüp avlumuz tağda maturayıp gitti. Kürkemlenip gitti. Yağadan kürünüp duran bizim avlunun kulübü hazır. 90. yıllarda proyekti tizilip 93. yılga negiz salındı. Hem stinası eğilip koyulgan. Şunlardan sonra bizden bir uzak yıllar boyu hareketsiz şul geliştirdi. Avul ortasında nendedir bir yemsiz görünüş bulup turgan. Hem nihayet 2007 yılda prezidentimiz buluşluğu bilen Respublika büdjetinden akça bölüne berildi hem tiziliş işi yangadan yanartıldı. Mine şu vakıttan alıp tiziliş alıp barıldı. Lakin indi koy bir sebepler bilen 1-2 yıl tağın toktalıp turdu. Hem nihayet bu yıl 13. yıl 13. san naşar san deserde bizim için бәхетле сан bulup çıktı. 4 месяца уже мы работаем здесь. Вроде все сделали, дома довели. Биккол ауылында 120 хужалык, ауыл халкының 30%-ын яшьләр тәшкил итә. Авылда төрле мәдәни чараларда алысы да кешесе дә актив катнаша. Мондый мәдәният учагы булып та ул буш тормасы диде. Авыл халкының сөенече уртаклашкан мәртәбәле кунаклар шул фикерне җиткерде. Барыбызга да бу клубтан, мәдәният йортындан, ФАПтан, начальный школдан безнең балаларга, авыл халкына только без сезгә карап гырланып торырга булсын бу клубтан. Бу клубның әле күрше авылларында да монда килеп бәйрәм итәргә булсын. Авылда яшәр өчен минемчә күп кирәк түгел. Авылда су булса, газ булса, юл булса, эш булса, балалар булса, менә монда хәзер һәм культура учагы булса. Бу мәдәният йорты буш булмасын, һәр вакытта яшьләребез килсен. Аларның уңышларына сөенергә безнең ветераннарыбыз, әбиләребез, бабайларыбыз килеп, кунакларның уңышларына сөенеп торсын. Инде матур гына спорт залы да бар. Анда һәр вакыт нык спортчылар булсын. Әле генә инде спортчыларга түгел, яшьләребез килеп, буш вакытларында сәламәтлекләрен ныгытсыннар. Бәйрәм бүләкләрсез булмый. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Нурлатнефть НГДУсы җитәкчесе Илгиз Салихов, телевизор, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре, спорт һәм туризм министры урынбасары Хәлил Шәйхетдинов, спорт җиһазлары алу өчен 50 мең сумлык сертификат, Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы вәкиле Райла Гатауллина, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән сертификат тапшырды. Сезне мәдәният министрлыгы исеменнән шушындый күркәм мәдәният үзәк ачылган шәһәрдән котлыйм. Поздравляю вас всех с открытием такого замечательного центра культуры. Авыл җирлеге өчен мондый мәдәният йортлары булу бик тә мөһим. Чөнки халык мәдәниятен саклап, рухи һәм мәдәни мирасыбызны буыннан-буынга тапшырган эшләр нәкъ менә авылда яши. Биккол авылы халкы мәдәният йортын төзүдә, авылны терлекләндерүдә даими булышлыгы өчен шушы җирлектә туып үскән якташлары, Татарстан Республикасы төзелеш, архитектура һәм торак-коммуна хуҗалыгы министры урынбасары Алмаз Әхмәтшингә рәхмәтле. Министр урынбасарының исә теләге яңа мәдәният йортында балалар тавышы танып тормавы. Рәхмәт сүзләрем. Беренче безнең президентыбызга ул инде бу клубны ясап бетергә акча бирде. Бөтен халык шунда ярга булсын, файдаланырга булсын. Рәхәте белән. Алга таба ал тасма киселеп кунаклар мәдәният йортына үтә. Авыл халкы яңа тамаша залында тәүге концерт программасын карый. Кунаклар башлангыч мәктәп сыйныфлары белән дә танышты. 2нче сыйныф укучысы Булат Таһиров һәм аның сыйныфташлары бары 4 һәм 5 билгеләренә укырга вәгъдә бирә. Ни дисәң дә монда якты, җылы сыйныфта укыр өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Мин 2нче класста укыйм. Безнең парталарда яңа мәктәп, анда яңа парталарда укыйбыз. Бик матур безнең классыбыз.
Яңа мәдәният йортының ишекләре китап сөючеләр өчен дә ачык. Кайда бина булып, шунда күченеп йөргән китапханә өчен аерым зур бүлмә бүлеп бирелгән. Яңа китапханә яңа китаплар белән тулыландырылган. Биредә 6000-нан артык китап бар, шуның 4000-нан артыгы татар әдәбияты. Чит һәм рус әдәбияты классиклары белән танышырга теләүчеләргә мөмкинлекләр җитәрлек. Газета, журнал укырга теләүчеләр дә рәхәтләнеп матбугат яңалыклары белән таныша ала. Кунаклар авыл халкының үткәнен һәм хәзергесен чагылдырган Туган якны өйрәнү музеенда да булды. Танылган шагыйрь Гакил Сагировның иҗат юлы һәм аның экспонатлары белән дә танышты. Фельдшер-акушерлык пунктын карап, үз фикерләрен җиткерде алар. Спорт залында ярышлар да оештырылган иде. Бер түбә астында берничә өй туе. Биккол авылы тарихи музеенда мәдәният йорты ачылу көне шулай язылыр мөгаен.